Тулып 10 минут безнең Хәерби авылында. Без бүген Лаеш районына кайтып җиттек. Мин авылда калам, тапшыруның чираттагы чыгарылышы. Һәм безнең конаклар бүгенге тапшыруның, бүгенге чыгарылышның төп геройлары. Даша ярам инде булар түгел. Буларның җитәкчеләре хәй сөйләшәбез, аның белән, үзе белән киттек иде. Чисто на рахате, в хате, рахате. Давай танцуй, танцуем, кайфуем до утра. Чисто на рахате, в хате, рахате. Давай танцуй, танцуем, кайфуем. Менә дуслар, Розалия Рашидовна үзе килеп җитте. Розалия Рашидовна монда безнең җитәкче кеше, шулай бит. Сине монда тыңлыйлармы менә, ир-атлар? Әйткән сүзеңә куркып торалармы? Коркып торалар. Хуҗа әйтмешле, миннән дә үздердем дип әйткән сүзләре гел әйтеп тора ул шулай. Коркып торалар, Аллаһка шөкер, тыңлыйлар да, эшлиләр дә. У меня бездә монда уже җыелган команда, бөтенесе яшьләр. Без эшлиләр, беләләр. Без яшьләрне җыеп барабыз теге команданы. Чөнки мин тоже яшь и без яшьләрне тартабыз инде. Шул хуҗалыкка инде. Яшьләрне менә мин монда 1-2 кеше яшәп алган инде. Мин монда бозау алсаң да, бөтен яктан ярдәм итеп торалар. Акчасын да яхшы түлиләр диләр. Бу дөрестер индеме? Ялганлаганнардыр. Дөрес. Счет зарплатага без бирәбез бозаулар. Булышабыз, кармалар биреп торабыз. Фуражларын, инде синажларын, печәннәрен алып китәләр. Буш арба кайткан юк. Без менә хәзер Хәерби авылы буенча барабыз. Розалия Рашидовна бу авылда яшәмеш, ә бит кайсы авылда әле син? Кайыпта. Син бит гомумән Татарстаннан түгел, әйме? Үзәкторда да эшләп китәләр. Мин 2010 елда монда күчтем, чөнки мине абыем монда ий салды. Без дә шунда ий салып Көченергә мәҗбүр булдык Үзбәкстан ягыннан шулай. Үзбәкстан яныннан килдем мин. Шул вакытта документлар белән бик проблема иде. Безне бер кая алмыйча, бер кая алмадылар эшкә. Эш кирәк, акча кирәк. Балалар уже 2 балам бар иде. 2 малай. Аларны үстерергә, ашатырга кирәк. Мине күрше әбием шул фермага китереп, әйдә ди, доярка кирәк. Доярка булып керәсен, акча әйбәт түлиләр дип, шул фермага китерде. Радик Кадырович безне эшкә алып, мине дә, кайнанамны да шунда эшкә алды да. Без шулай эшләп киттек. Аллаһка шөкер, рәхмәт бик зур аңа да. Булар монда нәрсә эшлиләр? Беренче тапкыр күрәм монда иберне. Монда бүгенге көндә сортировка бара бәрәңгене. Чөнки безне комбайн гына ала бәрәңгене, без кул белән алмыйбыз. Комбайн алгач бөтенесе керә инде. Без аны складируем складларга. Чакырабыз, бу Мари халык эшли бүген. 12 кеше алар. Бу сортировочный лента итәләр. Булар, значит, ирекләре аерым, семеной аерым. Потом семенойны тагын сортировать итәбез. Киселгәннәрен, чиргәннәрне убираем, чтобы бәрәңге бозылмасын өчен. Без менә монда фермада, бу фермада сыерлар бар име, атлар бар менә, уң якта минем күз салсагыз. Һәм менә шушы ферманың җитәкчесе, теге усал, кырыс, ниндидер бер авыл мужигы түгел. Яшь кенә, чибәр генә, нәзик кенә, матур гына бер кыз. Дөресен әйткәндә, менә аннан монда куркып торалар. Аның күз карашыннан куркып торалар. Триггер, дөресен әйткәндә, балачактан, чөнки хатırlыйсызмы, элек авыл урамнарында теге күрше абыйларың монда ар яктагы абыйларың атта йөрсәләр, менә бала чагалар йөгереп чыгып, арбага төялешеп, шуның белән авыл урыйдык без. Пока үзе җыймый утырды име? Менә без монда йөреп килдек, ферманың территориясендә карап, монда сез игенчелек белән дә шөгыльләнәсез, шулай бит терлекчелек белән дә. Сезнең монда тракторлар, комбайнерлар барысы да монда бар һәм эшли. Да, все. Бөтенесе бар, Аллаһка шөкер. Без бер нәрсә сатып алган юк, үзебез производим. Печәнләрендә, синажларында закладкалар ясыйбыз. Бүгенге көндә бездә бөтен уборкалар бетте. Бүген сортировканы башладык, бәрәңге сортировать итәбез. Бөтен спашкалар, кормовой уборкалар бөтенесе бетте, Аллаһка шөкер. Бүгенге көндә бездә
Кырда бер эш калмады инде, Аллага шөкер. Бөтенесе защищенный. Ага. Менә бу зданияларда безнең сыерлар, һәм ул сыерлардан сөт аласыз, сөт савасыз. Ул сөт менә бүгенге көндә нинди күләмдә җитештерелә? Бүген без 400 баштан 6,5 тонна савабыз, Аллага шөкер. Һәм аны кай җибәрәсез? Ничектәсез? Бездә инде завод алып китә, без только производительләр булабыз инде. Завод алып китә. Сатасыз шунда. Сатабыз оптом, әйе. Бөтенесе алып китә завод. Мул завод. Һәм менә шундай үтәрә кирәк, менә була бит инде шундый хәлләр, теге шофер чыга алмый, я авырып китә, я нәрсә. Розалия Рашидовна үзе комбайнга да утыра, үзе тракторга да утыра, кирәк булса сыерын да савышлай бит. Әйе. Ха, ышанмасагыз, менә үзегез карагыз. Ха, Розалия Рашидовна тракторда йөреп күрсәтә, кабатламагыз, яме, бу бик куркыныч трюк. Чисто на рахате, в хате, рахате. Давай танцуем, кайфуем до утра. Чисто на рахате, в хате, рахате. Давай танцуем, кайфуем до утра. Менә шулай, күрәсезме? Шаккаткыч, нечкә генә үзе, шибәр үзе. Бөтен яктан да булган хатын. Сез монда кем булып эшлисез? Кем булып эшлисез? Тракторист, Нишлисез сез тракторга утырып? су ташыйм, Кайда? сыерларга, малларга, Кайдан? Кайдан ташыйсыз суны? гараждан. Зарплатларыгыз әйбәтме? Нормально. Розалия Рашидовна елмаеп кына йөриме ул, әллә без булганга гына елмаеп торамы? Көн сайын. Шуны әйтеп үтәргә кирәк, менә син гомумән ферма эше белән бәйле кеше булмагансың. Шулай бәләкәй мен- чакта да андый мөхиттә үскән кеше түгел. Юк. Син монда килгәч кенә шушы эшнең бөтен тәмен аңладың. Мин монда килгәч, исәнмесез дигән сүзне генә белә идем. Татарча сөйләшергә дә белмидем, только русча, чөнки мин анда урыс школны бетереп, урыс техникумны бетереп, мин татарчаны аңламый идем да. Мин алар татарча сөйләгәндә мин әйтәм, мине сүяләр дип, шулай дип уйлый идем. Хәзер инде Аллага шөкер шул авылда эшләп торып, татарчаны да өйрәнеп, шушы ишемне бик яратам, хайванымны, һәрбер сыерымны бөтенесен таныйм, беләм кайсы группалардан әрлим. Друг группалардан группаларга күчәләр, сразу доярканы әрлим. Ничек сине җитәкче итеп куярга булдылар? Мин менә дояркадан башлап, бөтен стадияларны уттым монда. Мин не только доярка булып, лаборант куйдылар. Лаборанттан соң мин помощник ветеринара булдым. Потом этап булды, мин осеменять иттем монда бу хуҗалыкка осеменение керттем. Күп әйберләр керттек без монда. Мин килгәч робот куйдык бузауларга. Анда бездә хәзер бузаучы, караучы юк, анда робот тора. И шулай үстем инде, хуҗа инде миңа 2018 елда әйтте, әйдәк ди, шулай ди, главный булып калырсың дип әйтте да, мин әйттем, я еще не готова. Мин еще, слабрак әйттем мин, булдыра алмыйм дип әйттем хуҗага. И уже 3 ел, Аллага шөкер, Булдырам дип. әйе, 3 ел эчендә, шулай булды инде, безнең заведующий китте. Авырып китте дә инде, миңа үземнең генә калды шул эш. Шулай пришлось алырга. Менә карап торам, фермада да, монда да яшь егетләр, кызлар эшли. Бу яшьләр әлеге авылныкымы, беракан килеп эшлиләрме алар? Бу яшьләр безнең авылныкылар булалар. Алар бик әз калды. Бер 17 кеше шул авылныкылар инде бездә эшлиләр. Без аларны поддержкада ясадылар, аларны подъемный дигән сүзләр бар. Укып бетергән монда андый специалистлар да бар. Субсидия алган малайлар да бар монда, ис алып чыкканлар. Шул субсидия буенча совхозда эшләп. Менә авылыгызда мәктәп, балалар бакчасы кебек әйберләр бармы, эшлиме? Теге яшьләр өчен менә монда яшәү шартлары тудырылганмы? Әйе, монда школа да бар. Школда бүген бездә 249 бала укый. Бакчада инде точнысын әйтә алмыйм инде, бер 50ләп бала бар. Димәк, әле бу теге авылның битендә Казанга якын булуы да әле шундый зур роль уйныйдырмы яшьләрнең монда калуы? Әйе, Син үзең дә Казан белән хәрби арасын бик еш урысыңдыр. Әйе, менә шулай дип әйтәбез инде дә, безгә бик авыр. Чөнки монда бик күп әйберләр корылды. Монда
заводлар хәзер бар. Бетонный завод бар. Монда бүген луж заводы бар, медико-инструментальный дигән. Анда да баралар, безгә дә киләләр. Но Аллага шөкер, зарланган юк. Җитеп тора, специалистларыбыз да җитә, Аллага шөкер. Ветеринарларыбыз да бар, икәү. Заведующий фермада бар. Бөтенесе бар, Аллага шөкер. Механикларыбыз да бар, зарлаган юк специалистларга. Әле менә син теге камералар сүнгән вакытта әйтеп киттең, бик зур эшләр эшләп йөрисез икән, мәчет ачу буенча. Әйе, без мәчет салдык, Аллага шөкер. Мәчет Кадыр мәчете дип әйтәләр ул, хуҗа әтисен исемен куеп. Менә бүгенге көндә без чишмә ачабыз, Алла бирсә шул мәчет тоже кирдек ул программага. Хәзер менә ландшафтный дизайн бара инде, Алла бирсә ул беткәч чишмәне дә ачабыз. Нәрсә әйтергә кирәк? Аллага шөкер дип әйтергә кирәк. Алга таба да шулай матур итеп яшәргә язсын сезгә. Амин, шулай булсын. Рәхмәт бик зур.